Бүгінгі күндә коронавирус бойынша илдә шул исәптән зәйдә тотырыклы хәл саклана. 2021 елда 234 кеше авырган булса, агымдагы ел башыннан 1137 зәйлегә ковид диагнозы куелган. Йогышлы авырулар бүлегендә 11 кеше дәвалана, 3-се реанимациядә. Соңгы вакытта вирус бездән чигенде дип җиңел суларга кирәкми, саклану чараларын куллану мөһим. Беренче чиратта вакцинация ясату таләп ителә. Беренче прививкадан соң 6 ай вакыт үтүгә ревакцинация узу кирәк. Нам нужно продолжать эту работу. У нас есть вакцины, у нас есть возможность. Мы организовали эту работу в 4 точках города. Круглосуточно делается на территории Центральной районной больницы. У нас есть все виды вакцин, которые зарегистрированы у нас в Российской Федерации. То есть Спутник Ви, Эпивак, Ковивак, Спутник Лайт. Все это есть, и необходима просто добрая воля. Хәзерге көндә район буенча 93 кешегә вируслы пневмония диагнозы куелган. ОРВИ белән район буенча 400-дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Авыручылар саны артып китү сәбәпле диспансеризация һәм башка профилактик тикшерүләр вакытлыча туктатып торылган иде. Хәзер алар яңартылды. Янәдән район дәваханәләрендә медицина тикшерүләре узарга мөмкин. Мы сейчас начали работу по профилактической медицине. Это диспансеризация особых групп взрослого населения, это профилактические осмотры взрослого населения. Углубленная диспансеризация – это отдельная группа людей, которые перенесли COVID-19 для того, чтобы узнать их состояние здоровья и при необходимости назначить соответствующее лечение. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакытында прививка ясату эпидемиягә каршы чараларны үтәүдә уңай тәэсир итә дип хәбәр итә баш табиб Айдар Фатыйхов. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.